Көз ашып йомганчы бер адна вакыт узып та китте. Безнең җырчы шоу проектын һәр даим күзәтеп торучы хөрмәтле телевизор караучылар, исәнмесез. 1-2 минут элек мин барысы белән дә күрешеп, оралашып килдем. Операторларыбызның эшчәнлекләре ахырына якынлаша. Сәхнә артында 86 конкурсантны санадым. Аннары исәпне югалттым. Жюри әгъзаларына килгәндә, жюри әгъзаларының кәефләре менә дигән. Шулай булгач, хөрмәтле дуслар, бар да шәп булачак. Бары тик сездән шул гына сорала, игътибар белән безнең тапшыруны күзәтеп барыгыз. Һәрберегезгә дә бүген күтәренке кәеф һәм хәерле, рәхәт, күңелле кичләр теләп калам. Жюри составын исегезгә төшерергә онытып та торам икән. Менә алар. Хәзер сез кайдадыр шөгыльләнәсезме? Кем беләдер, кайдадыр эшлисезме менә? Мин Кыйбла студиясендә бим. Хәзер бисең дә? Бим. Булай укымадыгыз бер кайдадыр? Музыка мәктәбендә дип инде 11нче класстан соң мин фольклор отделениесен битердем. Музыка училищесында, Октябрьскийдә. Бик зур рәхмәт. Sanıdıgaş sayırı İvalmada valmalarda tügeldi Vay yada valmalarda tügeldi Vay yada Быел инде әзерләнеп киләсең. Үткән елны әле халык белмәйде. Бу конкурс ничегрәк үткәнен, ничекләп булганын, анда әле. Быел инде ул конкурс киңәйде, зурайды. Чын профессионал җырчы түгел. Мин хәзерге вакытта ашамлыклар икмәк ашамлыклары комбинатында слесарь булып эшлим. Гади слесарь. Үзем иҗатка гашыйк, менә шигырьләр укырга, ятларга яратам, төрле китаплар укырга яратам, җырлыйм, менә шуңа мин гашыйк, шуңа күрә мин әле конкурста катнашам. Ой, әле бик еракта идек без, 70 чакрым җиренә килдек без. Ак калфакның табылган чагы, туган
туғандарының сағынған шағы, туғандарының сағынған шағы. Қайда болса да шығыш жасағаны болды ма? Болды енді, ләкин менә күллиятта оқығанда шығышлар жасаған едім. Қайдан инде күллият ол? Техника күллияты. Техник. Вокал бойынша сен? Жоқ, вокал бойынша мен Ирак кіші. Ирак кіші ме? Ирак, бек әйбәт. Күрегез әле. Бүген Шаллы Татар дәүләт драма театры бинасы Галижәнәп моң бишегенә әверелгән. Һәр яктан җыр ишетелә. Төрле шәһәр, район җирлегеннән килгән конкурсантлар бүген биредә яңа дуслар таба, аралаша, күрешә, һич югында безнең җырчы бәйгесе хакында сүз куерта. Араларында кемнәр генә юк. Укытучы, тәрбияче, инженер, сатучы дисеңме? Әле исемлекне дәвам итәргә булыр иде. Алар төрле, ләкин аларны бер нәрсә берләштерә. Җыр, моң сәнгатенә багышланган тормыш һәм аңа булган мәхәббәт. Безнең җырчы проекты! Ирдәдәгенә турам, юлга чыгам, иңнәре мәшәлем ябынам. Нимне сагынасың дип сорамагыз, бары күгәрченемне сагынам. Рахмат, икенче җырыгызга. Шигыр арчаларını уйнашактан сырманарını, шигыр арчаларını уйнашактан сырманарını, уйна иске алык илгә кайталмый калганнарны, уйна иске алык илгә кайталмый калганнарны. Сандугачлар кунап койларда сайрый, сарман буйларына да тирәктә шул, сарман буйларында тирәктә. Кафия ханым, шундый матур җырладыгыз, миңа бик ошады. Халык җырларында, гармон белән дә, эстрада җырында алып килгән булсагыз, тагы да әйбәт булыр, ул ягында караган булсак. Монда инде башкаларда 2 җыр, сездән 3 җыр килеп чыкты. Әле күпкән булсак 4 тәүдә. Минем үземә бик ошады, бик матур. Заманча җырлый аласыз дигән уй калды үземдә, халык җырларында матур итеп башкарасыз. Җидегән шишмәләрнең талы
бөгілі, талы бөгілі. Шылтыр, шылтыр, күміш сулар құшлары сайы, шул шақларда бигрәк, шул шақларда бигрәк яман су. Тавышығыз бар, менә деген тавыш, әйме тавыш белән идара итә беләсез. Тагында теге менә ничекне иркенрәк тотыргат. Иркенрәк тотыгыз үзегезне, иркенрәк. Ул чагында әле сезнең мөмкинчелек бик бар әле. Бақшаға кіремсің әлі, гүл шәшәгін үзәмсің, үзілген гүл шәшәгі көк, ойырылуына сезәмсің, сибілі шәшәк, Jillarlay iskenden üzüle uzak hislerime Илвина тавыштан матур, жырлар да бик матур айымы. Әз генә сәхнәдә тоя белсәгез, бөтенләй искиткеч матур чыгыш булыр иде. Конкурсларда катнашу бер җырчы кешегә бик куанычлы хәл. Куаныч сөендерә, шатландыра. Җырлаган кеше җырсыз яши алмый бит инде. Кара урманнарының лахуратасында Qarti mənlərə kistəmə kömürgə Qara urmanın aranın lahuratahasında Qarti mənlərə kistəmə kömürgə Parurdəklər yüzədir Ərəmədə küllərdə Jayyanı dosalar jayyaş Qaşşəşədə hata güllərdə Parurdəklər yüzədir Ərəmədə küllərdə Jayyanı dosalar jayyaş Qaşşəşədə hata güllərdə Бик зур рәхмәт. Сарман, Ознакай, Мөслим җиңүчеләре утырган безнең җырчы шоу проекты вагонына бүген тагын ничә конкурсантка урын бар икән. Ә кемнәр өчен бүген ишекләр ябылыр? Сак булыгыз, ишекләр ябыла. Бүгенге бәйгебезне туктатып торыр вакыт килеп җитте. Жюри нәтиҗәләр ясады. Бүгенге җиңүчеләребез билгеле. Чулпан Арсланова, Ойнас Ахунов, Кофия Курочкина, Фәнилә Салихова, Римма Халикова. Хөрмәтле җыр моң сөюче дусларым, безнең җырчы шоу проектының бүгенге чыгарылышы ахырына якынлашты. Безнең белән булганыгыз өчен сезгә чиксез рәхмәтләребезне җиткерәбез һәм кабат бер атнадан соң
Biz sizni qabat zengар ekranlar oldida kutib qolamiz. Sog' bo'lingіз. Генеральные спонсоры проекта – сеть стоматологических клиник Dental Forte, Камский коммерческий банк, кредитно-производственная компания «Рост». Партнеры проекта – сеть магазинов «Посуда Плюс», стальные двери «Бастион», сеть магазинов европейской сантехники «Верона», закрытое акционерное общество «Челны хлеб», компания «Кирпич Сервис», открытое акционерное общество «Горзеленхоз», санаторий «Жемчужина». Medical Forte – новый клинико-диагностический центр в Набережных Челнах. Многопрофильная поликлиника и диагностическая лаборатория, консультации высококвалифицированных врачей, различные виды анализов с максимальной точностью и оперативностью. Medical Forte – клиника будущего, доступная уже сегодня. Набережно-Челнинский проспект, дом 10. Теперь мы с мамой знаем, какой у нас будет новый дом. Доступная ипотека от Камского коммерческого банка. Минимальный первоначальный взнос, индивидуальный подход, оперативное рассмотрение заявки. Камкомбанк. Помогаем сбываться мечтам. 8 800 2000 ровно 438. ООО «Кредитно-производственная компания «Рост» принимает сбережения по 12% в месяц. Ждем вас по адресу проспект Сюмбике, дом 26, офис 507. Звоните нам 36 93 63 38 52 52. В сети магазинов «Посуда Плюс» по банковским картам скидка 7%. Акция. Постоянным покупателям низкая цена пожизненно. «Посуда Плюс». Низкие цены, огромный ассортимент. Хотите защитить свою квартиру от нежданных гостей? Тогда наши двери – это то, что вам нужно. Двери «Бастион». Мой дом, моя крепость. Дом мебели. 3018. Телефон 35 88 88. Остерегайтесь подделок. Современный дизайн, европейское качество, большой выбор. При покупке кафеля на сумму от 50 тысяч рублей отпуск в подарок. Верона. Челны хлеб выпускает полезный ржано-пшеничный хлеб семейный на основе натуральной закваски. Хлеб производится на высокотехнологичном оборудовании, позволяющем сохранять витамины и полезные свойства. ООО «Кирпич Сервис» предлагает газобетон, кирпич полнотелый и облицовочный, железобетонные изделия, а также новинку осени кирпич кремовый. Стройтесь вместе с нами. Красиво, качественно и недорого. Звоните 31 31 81.